Мақсатқа erişirge ымтылу. Изге язма Филиппиларға 3-ші сүре 12-21 аятler. И Раббы Аллахым гайсе, мин гынахлыны тазарт, таш кебек каты йөрәгемне үзеңнең мәхәббәт тулы йөрәгеңгә алмаштыр. Мин беләм, әлеге вакытта синең изге сүзең йөрәгемдә ырлык булып чыкты, һәм күп җимеш бирәчәк. Минем тормышым көннән-көн яңара, һәм синең хакыйкать сүзең белән тулыландырыла. Раббым гайсе, мин әле үземне барысына да илгәштем, яки камилләштем дип әйтә алмыйм. Әмма син Раббым гайсе миңа ия булган кебек, мин дә буларның барысына да ия булырга тырышам. Аллаһым, мин әле үземне син куйган максатка илгәштем дип санамыйм. Бары тик үткәнемне онытып алга омтылам. Бүләк алу өчен максатыма күктәге тормышка ашкынам. Анда мине изге Аллаһым, син Гайса Мәсих аша чакырдың. Шуңа күрә мин сиңа үтенеп дуга кылам. Мине рухи яктан үскән бәндәләрең белән якын айт. Аларга үзеңнең нинди уй фикереңне бирсәң, миңа да шундый ук фикердә булырга ярдәм ит. Әгәр берәр нәрсә турында башкача фикер йөрсәм, Аллаһым, аны миңа аңлатып ачып бир. Чөнки мин синең ярдәмең белән җизсезлегем буенча фикер йөртергә һәм шулар буенча артабан яшәргә телим. Минем өчен син генә үрнәк һәм аны мин синнән генә алам. Син күрсәткән үрнәк буенча яшәүчеләргә игътибар итеп яшим. Мин шуны беләм. Минем яшәячәк төягем исә күкләр патшалыгында. Раббым Гайса синең яныңда. Коткаручы Аллаһым, Раббым Гайса Мәсих, мин сине күктән көтәм. Чөнки мин шуны беләм. Син минем көчсез тәнемне үзгәртәчәксең һәм үзеңнең шөһрәтле тәнегә охшаш итәчәксең. Рәхмәт Раббым сиңа. Амин.